Тохватуллинның көрәш биографиясы 9-нчы сыйныфны тәмамлап, Түбән Кама шәһәренә политехник күллияткә укырга килгәч башлана. 10-нчы сөлге тота белә идем, тик көрәш белән кызыксынуым мәктәп спорт залыннан ерак китмәде ди ул. Беренче нигезләрне әтисе Фәрит әфәнде бирә. Ул да шулай ук көрәшче, Сабантуйлар батыры. Ә инде Түбән Камада укый башлагач, Илмир Шинник спорт комплексында Данил Галиев исемендәге көрәш мәктәбендә тренер Илнар Гәрәев җитәкчелегендә шөгыльләнә башлый. Илнар Гыйльметдин улы Гәрәев 2000 елдан Шинник спорт комплексында тренер-укытучы вазифасында. Гомум педагогик стажы 23 ел. Татарстан Республикасының физик культура һәм спорт отличнигы билгесе иясе. Беренче тренерым Илнар Гәрәев. Яхшы тренер дип әйтәм. Теге эшлисе килгән кешегә, балага бүтән теге серләрен өйрәтә. Вот хәзерге тренерым Вахавый, Давлетшин, анда шөгыльләнәм. Бик үзенчәлекле кеше инде Вахавый, үзегез дә беләсез. Но аны аңласаң, чемпион точно буласың инде. Да. Вакиф Тимерша улы Дәүләтшин 1958 елның 7 декабрендә Мамадыш районының Түбән Козгынчы авылында туа. Казан дәүләт педагогия университетының физик тәрбия факультетын тамамлый. Милли көрәштән Россия чемпионы, самбо буенча СССРның спорт остасы. Бүген Акбарс көрәш сараенда үсмерләрне татар көрәше серләрен өйрәтә. Россиянең һәм Татарстан Республикасының атказанган тренеры, Татарстанның атказанган физкультура хезмәткәре. Иң мөһиме тырышлык һәм максатың булу. Көрәшкә ничә яшьтә килсәң дә, теләгең булса, югары үрләр яулау берни тормый ди Илмир Тохватуллин. Үзе ул һәр көнне 2 тапкыр тренировкага йөргән. Әлбәттә, инде тормыш булгач төрле хәлләр була. Иң зур җиңү һәм үкенечле җиңелүләр дә. Иң зур җиңүем беренче тапкыр татар атуым. Вот мин аңа бик шатланган инде. Теге әйтәләр бит инде татар җиңү, Россиягә отбор бит инде. Россияны җиңсәң, мирга барасың дип, вот шулай бик теге истә калган. Иң теге үкенечлесе 19-нчы елда травма алу. Чемпионат мир алдыннан травма алдым дагы, аякны сындырдым. Шунлык белән чемпионат мира юк. Үтеп китте. Менә шулай күз алдымнан. Кайгырма, Илмир, иң мөһиме исәнлек, әле күп булыр ул чемпионатлар. Әкелемдәге уңышларына килгәндә, алар аның шактый горурланырлык. Илмир Фәрит улы Тохватуллин 1991 елның 21 ноябрендә Балык Бистәсе районы Биектау авылында туган. 90 килограмм авырлык үлчәвендә көрәшә. Милли көрәш буенча 6 мәртәбә Татарстан, 5 тапкыр Россия чемпионы, 4 тапкыр Муса Җәлил турниры җиңүчесе, 5 тапкыр Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы турнирын ута. Данил Галиев исемендәге турнирның 3 мәртәбә җиңүчесе, 1 тапкыр Батырлар бәйгесен ута. Парижда узган Европа Сабантуенда үз авырлык үлчәвендә җиңүче, 2 мәртәбә дөнья чемпионы, милли һәм Билбау көрәше буенча Россиянең спорт остасы. Милли көрәштәге кумирлары дип якташы Илнар Әхмәтҗановны һәм Раил Нургалиевны атый. Шулай ук Раил Нургалиев белән келәмгә чыгып карау теләге барлыгында белдерде. Монсын вакыт күрсәтер. Әлегә Илмирны затлы көрәшчеләребезнең берсе 100 килограмм авырлыкта бил алышучы Булат Мусин белән еш күрәбез. Игътибар иткәнегез бардыр. Илмир булган җирдә Булат, Булат булган җирдә Илмир. Бил алышканнарын менә шушындый видеороликлар милли көрәш үрнәкләрен күрсәтүче чыгышларда гына күрергә була. Көрәштән тыш татар эстрадасында да балкып алдылар. Ләйсән Мәхмүтова башкаруындагы Ялгыш әллә язмыш җырына төшерелгән клипның төп герое Илмир. Беренче тәҗрибә клипта иң авыры бөтенләй таныш булмаган кыз белән күзгә күз карашып тору иде. 1 сәгатькә якын төшердек шул мизгелне ди. Ярышларда Илмир белән Булат авырлыклары төрле булу сәбәпле бергә түгел, шуңа безнең дуслыкка берни янамый ди Илмир Тохватуллин. Инде 9 ел дәвамында шулай аралашып яшиләр икән. Булат белән тоже 12 елда Акбарска килдек. Ул Булат абый группасында шөгыльләнә иде, мин Вахабида. Вот теге анда ул бик ул вакытта бик ни түгел, бик сөйләшми идек. Вот аннары аның белән бардык Муса Җәлилгә. Вот, Муса Җәлилгә бардык тагын, ул анда чемпион калды.
Аннан соң Вахабиға ул йөри башлады. Ну, күчтә дип әйтәм соң инде. Шул безнең группа күчтә инде. И вот шуннан чөтә танышып киттек. Бүген Эльмир Казанда яши 2012 елда күченгән КФУның спорт факультетін тамамлаган. Хәзер 85-нче мәктәптә физкультура укыта. Буш вакытларында чаңгыда шуа. Инде гаиләсе бар. 2020 елда өйләнгән. Көрәшкә килгәндә киләчәккә хыяллар зурдан. Тик алар хакында хәзер сөйлисем килми ди. Алдан кычкырган күкенең башы авырта. Дөрес эшлисең.